أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو, هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayt, Безгә бер нәрсә дә ирешмәс, мәгәр Аллаһ язганны гына ирешер. Ул безнең хуҗабыз. Һәм чын мөэминнәр алар Аллаһка тәвәккәл кылалар. Аллаһ Тәгалә бу дөньяны безнең өчен сынау дөньясы итте. Һәм бу дөньяда безгә төрле сынаулар бирергә мөмкин. Без ахирәттә бәхетле булсын өчен һәм шушы сынауларны дөрес үтеп инде дөньяда без моннан хикмәт алып, ахирәтебезгә ул безгә файда китерсен өчен. Һәм бу сынаулар төрлечә күзәтелә. Алар Чир дә булырга мөмкин, төрле бәла-казалар булырга мөмкин. Һәм, әлбәттә, кеше зәгыйфь булып туган һәм зәгыйфь булган хәлдә яши һәм зәгыйфь булып үлә. Һәм төрле вакытта аңа төрле авырулар килеп тора. Һәм ул чирли. Һәм менә бу чирләүгә карата нинди мусульман кешенең мөнәсәбәте булырга тиеш? Һәм чирле кеше нәрсәләр эшләргә тиеш ул Аллаһның рәхмәтендә булсын өчен һәм Аллаһның ризалыгына ирешсен өчен. Аллаһ Тәгалә чирне бирә һәм бу чир мөмин кешедә сабырлык дигән сыйфатны үстерә. Һәм бу сабырлык, сабырлык дигән сыйфат ул Аллаһка якынаю, Аллаһка гыйбадәт кылу сыйфаты булып тора. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи әйтте: "Аҗабан ли амрил муъмини, инна амраху куллаху хайрун." وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن إن أصابته سراء سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له Мөминнең хәле гаҗәп диеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Аның һәрбер хәле аның өчен хәерле дие. Һәм бу мөминдә генә була ала ди. Мөмин кеше белән генә була ала бу хәл ди. Әгәр аңа яхшылык, җиңеллек, рәхәтлек ирешсә, ул Аллаһка шөкер итә һәм бу аның өчен хәерле була. Әгәр аңа авыру, Бәла-каза яки башка авырлык килсә, ул сабыр итә һәм бу аның өчен хәерле була. Мусульман кеше һәр хәлдә әлхәмдүлилләһ дип әйтә. Яхшы булса да, начар булса да, ул шөкер итә яисә сабыр итә. Һәм безнең чирләребез ул безнең гөнаһларыбызның җуылуыбызга сәбәп булып тора. Ул чирләр сәбәпле Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны киметә. Аллаһ Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан касир." Сезгә нинди генә авырлык ирешсә дә, ул сезнең кулыгыз эшлән эшләгән эшнең нәтиҗәсе булып тора. Һәм ул Аллаһ Тәгалә күп гөнаһларны гафу итүче. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, Бухари э, хадисен китергән хадистә, сез мөмин кешегә нинди генә озак авыру кебек, авыр хәл, чир, кайгы һәм башка ниндидер хәсрәт, кайгы килсә, Бу аның гөнаһларын жуа торган бер жууына бер сәбәп булып тора. Шулай ук безнең чирләребез ул безнең изгелекләрнең артуына һәм дәрәҗәнең артуына сәбәп булып тора. Торырга мөмкин. Аллаһ илчесе саллаллаху алейһи әйтте. Әгәр бәндә Кайбер бәндәгә Аллаһ Тәгалә шундый урын билгели ди. Ул урынны ул үзенең гамәле белән ирешә алмый ул урынга. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа тәнендә берәр чир бирә. Шул чиргә ул сабыр итеп, Аллаһка шөкер итеп, Аллаһка ялварып, ул шул дәрәҗәгә ирешә. Шулай ук чир ул җәннәткә керүнең сәбәбе булып торырга мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, кыямәт көнендә дөньяда вакытта сәламәт булган кешеләр дөньяда вакытта авырткан кешеләр кешеләрдән көнчелек хисе белән мин дә шулай булсам булган булсам иде дип көнләшерләр. Хәтта аларның тәннәрен, аларның тиреләрен кашы белән киселгән булса да, киселүен теләп, киселгән булуын теләп, шундый дәрәҗәгә алар, шундый дәрәҗәдә алар Бу дөньяда авырткан кешеләрнең кешеләрдән көнләшерләр, аларның савапларына, алар ирешкән урыннарына. Бу Сахих Тирмизида китерелгән хәдистә. Абу Хурайра радиаллаһу анһудан китерелә. Икенче бер хәдистә ул әйтте, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу бер авыру кешенең хәлен белде. Һәм ул аның белән бергә Абу Бак, Абу Хурайра да бар иде. Аллаһ илчесе аңа әйтте, шатлан диде. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул минем утым дие. Мин аны дөньяда дөньяда бирәм, ахирәттә киметер өчен. Һәм ул ахирәттә синең утыңның, ягъни утта януыннан киметә. Шулай ук кеше инде ул онытучан булып яратылды һәм авыр хәл килгәндә кеше гадәттә авыр хәл килгәндә Аллаһны искә төшерә. Шуның өчен авырту, авырту булганда кешеләр күбрәк мәчеткә килә, садака бирә башлый, Аллаһны искә төшерә. Инде ул сәламәтләнгәч, Оныту ягын карый. Бу, әлбәттә, дөрес түгел. Без һәрвакыт намаз укыган саен Аллаһка шөкер итәргә тиешбез, авыр хәлебездә дә һәм яхшы хәлебездә дә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу дөньяда үз яраткан бәндәләргә күбрәк сынау бирә. Кемне күбрәк ярата, шуңа күбрәк сынау бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтә, инна газмал газ дөреслектә җәзаның бөеклеге бирелә, ягъни савапның бөеклеге бирелә бәланең бөеклегенә карап. Ягъни никадәр бәла сынаулар зуррак булса, шул кадәр савабы күбрәк була. Әгәр Аллаһ Тәгалә кешене яратса, ярата торган булса, ул яисә берәр кавымны ярата торган булса, ул аларны сыный, аларга бәла-казалар бирә. Һәм алардан риза булганнарга ул, ул Аллаһ Тәгалә риза була. Ә кем алардан ачулана, Аллаһ Тәгалә ачулы була. Шулай ук Аллаһ Тәгалә ул мәрхәмәтле һәм Аллаһ Тәгалә шундый шәригатьтә шундый нәрсәне билгеләде. Әгәр бәндә авырса, ул авыру хәлендә бит инде гыйбадәтне кимчелекле кыла. Яисә фарызын гына укый, сөннәтен калдыра, яисә басып уку урынына утырып укый, басып укый алмаса, яисә ятып укый. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа сәламәт кеше кылган кебек, сәламәт хәлендә кылган кебек савабын язып бирә, язып куя. Хәдистә китерелә, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте: "Иза маридал абду ау сафара катаба лаху мисла ма кана я'малу мукиман сахихан." Әгәр бәндә чирләсә яки сәфәрдә булса, Аллаһ Тәгалә аңа муким һәм сәламәт хәлендә кылган гыйбадәт савабын язып бирә ди, язып куя. Менә шушы авыру хәлебездә без дөрес мөнәсәбәт авыруга кара, шушы авыртуга карата дөрес мөнәсәбәт булсын өчен нишләргә тиешбез? Беренчедән, без сабыр сабырлык кылырга тиешбез. Һәм сабырлык ул өч нәрсәдән тора. Ул нәфсебезне ачудан һәм сабырсызлыктан тыю. Һәм безнең телебезне Аллаһтан башкадан ярдәм сораудан тыю. Ягъни шикаять белдермәскә. Мәгәр Аллаһка гына белдерергә мөмкин. Һәм дә безнең башка агзаларыбызны, телебезне һәм башка агзаларыбызны сабырлыкка каршы килә торган гамәлләрдән тыю. Һәм сабырлыкның сәбәбе булып тора ул чирнең Аллаһтан Аллаһ Тәгаләдән бирелүенә бирелүенә ышану. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт, нәрсә генә безгә ирешсә дә, ул Аллаһ Тәгалә язган нәрсә генә булыр. Ул безнең хуҗабыз һәм чын мөминнәр Аллаһка гына тәвәккәл кылалар. Аллаһ Тәгалә шулай әйтте: "Ма асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илля фи китабин мин кабли ан набраха." Сезгә нинди генә авырлык җирдә яки үзегездә ирешсә сезгә, бу фәкать Аллаһ Тәгалә язып куйганы гына булыр. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтте, Аллаһ Тәгалә кешеләрнең тәкъдирләрен күкләр һәм җирләрне бар иткәнчә кадәр 50 мең ел алдан язып куйган. Һәм без шуны белергә тиешбез. Ул Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле. Һәм ул Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә хикмәтсез эшләми. Әгәр дә безгә ул сынау бирә икән, бу Аллаһның рәхмәтеннән безнең гөнаһларыбызны юкка чыгарыр өчен. Әгәр дә безгә сынау бирә икән, бу Аллаһның хикмәтеннән. Аллаһ Тәгалә безгә ахирәттә җиңел җиңеллек тели. Шуның өчен ул безгә сынауларны бирә. Һәм без шуларны дөрес итеп аңларга тиешбез. Һәм без аңлыйбыз, дөнья ул фани, ул мәңгелек түгел, ул вакытлыча гына. Һәм без аны тиз арада үтәчәгебезне искә төшерәбез. Шуңа күрә дә нинди генә авырлык булса да, без Аюб пәйгамбәрне искә төшерәбез. Ул 18 ел проказ авыру белән чирләде. Һәм шул авыру вакытында ул зарланмады. Аллаһ Тәгаләдән дә авыруны төзәтүне, төзәлүне сорамады. Хатыны инде көче җитмәгәч әйтте аңа, нигә син сорамыйсың дип. Әюб пәйгамбәр әйтте, мин 70 ел буе сәламәт булып яшәдем. Аннан соң 18 ел, 18 э, ел мин чирләдем. Әле мин 70 ел буе чирләмәдем дигән мәгънәдә Аллаһ Тәгалә биргән миңа сәламәт 70 ел буе, 70 елга мин шөкер итәргә тиешмен диде. Димәк, элеккеге пәйгамбәрләрдә һәм мөмин, мусульман бәндәләрдә безгә гыйбрәтләр бар монда. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәгалә төрле бәла-казаларны, авыруларны без э, бирә төрлечә кешеләргә. Кешеләр моннан гыйбрәт алсыннар өчен. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә биргән сынау икән, без бездән дә авыррак хәлдәге кешеләргә, кешеләргә карарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә безгә биргән рәхмәтен, мәрхәмәтленең кадерен белүебез өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Унзуру иля ман хуа асфаля минкум ва ла танзуру иля ман хуа фawqakum, фа хуа аҗдару алла таздару ни'маталлаһи алейкум." Үзегезнең өстә, өстегездә булганнарга карамагыз, үзегездән астарак булганнарга карагыз. Бу сезгә Аллаһның сезгә бирелгән нигъмәтенең кадерен югалтмаска ярдәм итер дигән мәгънәдә. Ягъни Әгәр дә без авыру яки берәр бәла-каза кичерәбез икән, бездән дә авыррак, бездән дә тагын да начаррак хәлдәге кешеләрне искә төшерик. Ул вакытта безгә бу авырлыкларны кичерү җиңелрәк булачак, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә безгә Аллаһның рәхмәтендә бу дөньяда да, ахирәттә дә булуыбызны һәм җәннәтләргә керүләрне насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.